Хәерле көн, Татарстан! Яңа туган көнгә яңа максатлар белән һәр барчагызга яхшы кәеф, шатлыклы хәбәрләр һәм уңышлар теләп, мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә хәерле эш көн телибез. Бүген 4 март, пәнҗешәмбе. Бөекбритания социологлары кызыклы ачыш ясаган. Хатын-кыз үз гомеренең якынча 18 елын аш-су бүлмәсендә уздыра икән. Санап карыйк, мәсәлән, кичке аш әзерләү сәгать ярым вакытны алса, өстәл әзерләп бар гаиләңне ашату якынча берәр сәгатькә сузылса, тагын бер ярты сәгать савыт-саба юлга китсә, менә көненә 4-5 сәгать гүзәл затлар плита каршында уздыра. Әмма ничек кенә булмасын, һәрбер хатын-кыз өчен тәмле булсын дип кадерле кешеләрен сөендерү иң зур бәхет. Бисмиллахыбызны әйтәбез, һәм инде эшкә тотынабыз. Бисмилласын әйтеп тәмле көрәш башлаучылар бүген журналистлар белән артистлар. Резида Хусаинова аларга пәрәмәч пешерергә өйрәтә. Татар халык ашы булмаса, татарның йорты булмый, теле булмый, сүзе булмый, һәм бөтен бер әйберсе дә булмаячак. Менә мин сезгә инде хәзер камырны үзем басам. Аш-су устасы пәрәмәч камырын басу серләренә төшендергәндә кайбер үзенчәлекләрен дә аңлатты. Йомырканы салмыйбыз пәрәмәчкә. Мин инде аны салып та караганым бар, салмыйча да караганым бар. Әмма йомырка салмыйча пәрәмәчнең камыры шундый ни була, күпереп китә. Остаханәгә килүчеләр дә сынатмады. Уңган хуҗабикәләр үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Менә мин ул миксерым бар, менә ошып та караганым юк. Әмма ләкин кул белән ул синең энергияң бирелә һәм менә шул тәмле була ул. Ник алдырттың ул миксерне? Әнә шулай уен көлке, мәзәк җыр катыш дәвам итте тәмле ярыш. Мин җырлап торам Риза ханым. Күбәләк гүлләргә кунса гүлләр тибрәләм микән. Күбәләк гүлләргә кунса гүлләр тибрәләм микән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәм. Асыл кошым сандугач җырлап җибәрәм микән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәм. Асыл кошым сандугач җамыр катырак була. Камыр бик тәмле була. Остаханәгә килүчеләргә пәрәмәч пешерү белән бәйле Юныс Әхмәтҗанов киңәшләре дә искәртелде. Теләгән кеше сарымсак та исти ала, әмма без сарымсак истәмәдек. Юныс абый безнең сарымсакны истәмәгән. Хәзер бит инде пилмәнгә дә сарымсак истиләр. Юныс абый сарымсакны анда да истәмәгән. Барлык күрсәтмәләрдә әйтелде, пәрәмәч пешерүчеләр җиң сызганып эшкә кереште. Ә без ул арада остаханә хуҗабикәсе Резида Хусаинова белән аралашып алдык. Юныс Әхмәтҗанов турында сөйләсәң бик олы зур шәхес инде ул. Ул 80нче елларда Олимпиаданы Мәскәүдә алып барган, Олимпиада кунакларын татар халык ризыклары белән ашаткан. Һәм инде 80нче елларда аның беренче басма китабы дөнья күргән. Мин дә кичкенәдән менә шул китаптан өйрәнеп үстем. Ул бит бөтен авыллардан җыйган ул ризыкларны. Авыл дигәннән Резида ханым тәмле көрәшне әле күптән түгел туган ягында да үткәреп килгән. Әле менә үткән атнада гына мин үземнең авылымда, Буа районы Гөлнистан авылында бик матур бәйге үткәреп килдем. Бик сөенәм. Апалар шундый тәмле ризыклар пешереп килгәннәр. Тары ярмасыннан кыстыбыйлар, бәрәңге кыстыбыйлары менә, пәрәмәчләр, эчпочмаклар, тутырма. Аннары безнең якта гына әзерләнә торган тура, аны Зибәрҗәт апа әзерләгән. Өлкән буын авыл халкы Юныс Әхмәтҗанов китабын яхшы хәтерли. Гомумән аны өстәл китабы дисәк тә ялгышмабыз. Юныс Әхмәтҗанов татар халык ашларының дөнья күләм дәрәҗәдә танытырлык булуын чамаласа да, ул заманда бүгенге кебек мөмкинлекләр юк иде. Гырыф-гадәтләрен санлаучы татар кайда гына яшәсә дә, өстәл күрке милли ризык. Безнең татар халкы кая гына булса да, нинди генә илдә яшәсә дә, татар халык ризыкларын пешерәләр. Мин бит инде үзем нинди генә илдә булмадым. Ерак Америкада ничә тапкыр булдым, Майамида, Сан-Францискода, Лос-Анджелеста. Менә Сан-Франциско татарларын мин һәр вакыт искә алам. Анда безнең революция вакытыннан үтеп китеп, алар менә
Onlar peremeşini de bütendirip pişireler. İş pişmakını alar kazan beleşi diye eyteler. Mine şunday mineli andağı apalardan, anda 70, 80, 90 yaşı apalar yaşaylar. Minalardan da iğrenip kayıttım. Şit ilde yaşayışı Tatarlardan iğrenip qaytqan retseptlardan Rezide Hanım ayrım kitap da әзерли. Bu anın ikinci kitabı bulaşaq. İş tilde anlatılgan retseptlar bilen təmli bulsun kitabı 2013 yılda oq basılıp çıqqan idi. Әлеге basma bilen Hujabike ustaxanada qatnaşuşlarını da tanıştırdı. Ул arada ülgürreklerinin alsu yüzlü peremeşleri biz әзер degендей şıжылдап selam berdim. Dostlar, bu kadar da ben Tatar aşları bir temne vitalar. Hani koysasın alsan da. Emme de lakin bugün iş gitmeli. Buna kızlarının unganları jıyılgan. Ben indi bunda qarab turuşu hem temlep turuşu. Şuna kadar zor ite rahmet. Bik temde bulgan. Yunus Ahmedjanov tradisiyelerin devam ettirişi Rezide Hanım təmli beygini balalar bilen de texnikum, külliyat studentlары qatnaşında da ötkere. Şunысы oңай qatnaşuşlar arasında jеңілуші yok. Barısı da milli rizq pişirirge irene. Bilgenler ıstalığın arttıra. İşni ıstasından irengen köp bilirdi halkыбыз мәкале. Xayrlı gün Tatarstan tapşırу алып баручылар белән бергә хатын-кызлар бәйрәме алдыннан тәмле аш-су пешереп, бизән үсерләренә төшенерсез. Кызыклы кунак та була. Карамый калмагыз. Әмінә хәзер рухи азык алык. Халыкара хатын-кызлар бәйрәме уңайыннан барлык тамашачыларны котлап, Вафира Гыйзатуллина исемендәге 26-нчы музыка мәктәбе укучылары әзерләгән концерт карарга тәкъдим итәбез.
Язның назлы җилләре күңелләребезне сафланырсын дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән имин булыгыз.